Болгар җире яңадан иң зур сәүдә мәйданчыгы булды. Узган җомгада анда Ага базар этно-мәдәни фестивале үтте. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Иртәнге сәгать тугыздан кичке җидегә кадәр ярминкә эшли. Әйе, Болгарда Ага базар башланды. Теләүчеләр хәтта мастер-классларда да катнаша ала. Күп гасырлар элек Болгарда һөнәрчеләр, осталар һәм сәүдәгәрләр җыела торган була. Хәзер бу традицияне яңарталар. Халык осталары кибетләре, кул эше товарлары, һөнәрчелек остаханәләре куелды. Мәйданчыкларда Идел буе халыкларының милли ишегаллары, аларның көн күренеше, кием-салымы, аш-су тәкъдим ителде. Все те, кто желал, мечтал, чтобы место это стало действительно местом притяжения. Болгар кунаклар өчен көч алу урынына әверелде. Туристлар саны көннән-көн арта бара. Алар татарстанлылар гына түгел, дөньяның күп кенә төбәкләреннән дә килә. Элек бу базарга һөнәрчеләр, кул осталары, сәүдәгәрләр үзләренең товарларын, җырларын алып килгәннәр. Ул вакытта Болгар аралашу, очрашу, сату-алу урыны булган. Һәм без әлеге атмосфераны Ага базар фестивале аша яңартырга тырыштык. Ага базардан соң безне август аенда Болгардагы олы бәйрәм көтеп кала. Ага базар фестивален үткәрәбез. Менә үзегез күргәнчә, бүген җомга көненә карамастан халык бик күп, бик шатбыз. Безнең фестивальләргә бүген без бүгенге фестивальдә безнең республикабыздан күп кенә районнардан күп кенә шулай катнашырга дип үзләре теләп килгән менә катнашучылар бик күп инде. Балалар һәм аларның әти-әниләре өчен иҗади дәресләр, өйрәтүче өстәл уеннары үткәрелде, Татарстан халыклары турында мультфильмнар күрсәтелде. Катнашучылар Татарстан Республикасы күчмә халык уеннары белән дә таныша ала иде һәм печән инсталляциясе, квест-лабиринт уза алды. Ага базарда уеннар турында да онытмадылар. Хәтта уктан да атарга мөмкинлек бар иде. Ага базар 10-15 гасырларда Идел Болгарының сәүдә-һөнәрчелек һәм мәдәни үзәге. Халыкара этномәдәни фестиваль урта гасырларда яшәгән зур базар күләмле җыелма образына охшап оештырылды. Шушы Ага базарга килеп зур сәүдә эше алып барганнар. Сәүдә генә түгел, хәтта инде төрле һөнәрчелекләрен дә, осталыкларын да күрсәткәннәр. Һәм әйтергә кирәк, монда уен, төрле балалар өчен уеннар һәм бер сүз белән генә әйтсәк, шушы Ага базар көнчыгыш илләрне көнбатыш илләр белән элемтәгә кертсә, төньяк илләрне көньяк илләр белән элемтәгә керткән. Болгарда үткән һәм хәзерге заман бергә үрелә, бу кешеләрне җәлеп итә. Әйе, бу көч урыны, ислам динен кабул иткән җир, татар милләте торгызылган һәм киләчәктә бөтен дөньяга үзенең мәдәнияте, теле һәм халкы белән дан тоткан урын. Искәндәр Гыймалтдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.